Куреш – традиционный вид борьбы у тюркских народов. Представляет собой борьбу на полотенцах, закидываемых на пояс противника, и является важным элементом татарских праздников, особенно Сабантуи. Вот и закончился первый тур борьбы за урожай. Только в конце июня наступает маленькая передышка у земледельцев. И здесь, на шумном Сабантуе, те, кого мы снимали, могут быть не киногероями, а просто зрителями. Время появления борьбы куреш точно неизвестно. Состязания устраивались по праздникам, во время свадеб, больших торгов. Татар көрәше инде ул безнең Сабантуйларының йөзек кашы. Сабантуйга килгән тамашачының иң яратып карый торган спорт төрләренең берсе. Көрәшнең үз кагыйдәләре бар әлбәттә. Мин әйтер идем, иң беренчесе көрәшне башлап җибәрер өчен кирәк хөкемдарлар. Әлбәттә, көрәш келәме янында булырга тиеш врачлар, травматологлар, яисә медсестралар. Сабантуй мәйданында 2 ковер була икән. Хөкемдарлар әлбәттә ким дигәндә 4 бригада эшләргә тиеш. Бу инде бригада килгәндә, бу инде арбитр була, руководитель ковра була инде ул. Өстәл артында утыра, бөтен язмаларын алып бара, җитәкчесе шушы коверның. Һәм боковой судья. Менә шундый кешеләр, алар 4 бригада булырга тиеш. Чөнки кояш үзенекен эшли. Сабантуенда кояш кыздырган сайын ул кеше арый башлый. Шуңа күрә үз вакытында күпмедер сәгать сайын, вакыт узган сайын бригадаларны алыштырып, аларны ял иттереп торырга кирәк. Кагыйдәләргә килгәндә безнең халык инде, безнең татар халкы, менә Татарстанда әйтәсем килә, күтәреп алып баш аркылы шушы үзеңнең көндәшеңне атканны яраталар инде. Менә әйтик инде Нижгар якларында, Мәскәү якларында бит инде безнең татар көрәше әзрәк башкачарак уздырыла. Анда аяк чалып, аякны эләктереп, подсечкалар ясап, мөмкин көндәшеңнең өстенә төшсәң, җиңүче буласың. Безнең инде ул Татарстанда безнең борынгыдан килгән гореф-гадәт буенча әле дә шундый көрәш, аяк чалу, хәрәмләү юк, күтәреп алып шушы баш аркылы ул прогиб, бросок прогибом дип атала инде урысча әйткәндә. Менә шушындай алымнар белән көрәш бара. Һәм миңа иң ошаганы инде шушы көрәш чыннан да үзебезнең көрәш. Чөнки монда ничектер матурлык күренә, кешене күтәреп алып үзеңнең баш аркылы атканда чыннан да халык бик ярата шушындай безнең көрәшне. Штаб татар Москвы ежегодно посещает Сабантуй, где награждает батыров. Вашему вниманию представляем лучшие броски сабантуев, которые проводятся по всему миру, где есть татары. Йырак тарихтан килә даннары, дастаннарда яши алыплары. Илгә килгәндә дошманы яулары, билене бирмәде татар уллары. Ал биленнән күтәреп сал, без татарның асыл егетләре. Мәйданы тотабыз бирми билләрне, батырлардан ура илләрне.
asırlar gide Almaşka gile layıklı devam Tanımasın jırlar Görülesin meydan Güç gayret ingen bizge Xudaydan Al sürgününü Sal biline Biz güreşler Tatar ilenenen Bizde yigitler Elle bulganını Batırlar bitmez Doğan jirimde Qaysı yaqdan değil sırasan eğer Biz bit Qazandan Tataristandan Babamlardan Düşkeni bu jiger Batırlar gile bir gez meydan Al sürgününü sal biline Biz güreşler Tatar ilinden Bizde yigitler Elle bulganını Batırlar bitmez Doğan jirimde Al sürgününü Sal biline Biz güreşler Tatar ilinden Bizde yigitler hele bulan